Гариф Ахунов. Мәрьям ут күбәләге. Иртән эшкә чыгып киткән чагында Сәлимовның хатыны Солтания ханым Бибинур апаларның кечкенә бүлмәсенә үз кешеләрчә шакымый-нитми килеп керә дә өстәлгә бер бәйләм ачкыч куя. Менә ачкычлар, Бибинур апа. Син бик тырышма, бераз тузаннарын сөртеп чыксаң ярар. Ул эшкә китә. Бу йортта яшәүче башка ир-ат хатын-кызлар да эшкә китә. Бибинур апа да улының иртәгә киясе киемнәрен барлап куйгач, Солтания ханымның өен җыештырырга дип кузгала. Сәлимовларның бүлмәсе дүртәү. Бизәкле шкафлар, паласлар, яшел хәтфә белән тышланган урындык кәнәфиләр, пианино, аяклы 3 бүлемле көзгеләр, алтын рамкалы картиналар. Бибинур апа идән чүпрәген суга манчый-манчый 4 бүлмәнең идәннәрен юып чыгарганчы, шул хәтле шкаф көзгеләрнең, диван урындыкларының тузанын сөртеп бетергәнче сәгать көндезге 12ләр була. Сәлимовның хатыны син бик тырышма дип, юрамалый гына эшне күп итеп күрсәтмәс өчен генә әйтә. Бибинур апаның сынаганы бар. Көзге рамнарын, урындык сырларын Солтания ханым чип-чиста ак чүпрәк белән ышкып, тикшереп карый. Бар, тырышмый кара. Икенче атнада ук бүтән күршесен яллар. Бибинур апа чиләкне түгеп кереп чоланга каплап куя, бүлмәләр саен йөреп, әйбәт юылганмы икәнен тагын бер мәртәбә күздән үткәргәч, ишекләрен бикләп, ашыга-ашыга үзләренә төшеп китә. Вакыт күп узган инде. Шәүкәтнең ашарына да әзер түгел бит әле. Сабактан кайтыр вакыты да җитеп килә дип уйлый-уйлый, ул улының чандыр гәүдәсен күз алдына китереп, тиз генә примусын кабыза, аның өстенә чәйнеген куеп, бәрәңге ширгә утыра. Пычак астыннан чыгып бөтерелгән бәрәңге кабыгы төсле аның уйлары тагын улы Шәүкәте тирәсендә әйләнә башлый. Чәй дә бәрәңге, бәрәңге дә чәй. Туйганчы итен майын ашасын иде. Балары бит аның тамак алдау ишыгына. Юк шул, юк. Бар да тигез җәннәттә. Аның каравы өс башы бөтен, кеше арасында кимсенерлек түгел. Тагын ни кирәк? Берәү дә әлбә ашап утырмый. Икесенең берсе инде. Я тамлы тамак булып яланга чөрисең, я булганына ризалашып кешечә торасың. Авырганы юк бит әле. Малайлар үскән чакта барысы да чандыр була инде. Ул шулай уйлый-уйлый, үз күңелен үзе юата-юата бәрәңгесен әрчеп бетерә. Капкачын шалтыратып, кайнап утырган чәйникне примус өстеннән алып, аны башта кәгазьгә, аннары иске шәлгә урап, өстәл өстенә куя. Үз бүлмәсен эш арасында гына рәтләргә туры килә аңа. Хәер, аларның бүлмәсе зур түгел. Җыештыру өчен әллә ни вакыт та кирәкми. Үзе йоклый торган карават, улы йоклый торган сандык өстен иртән үк җыештырылып куела. Тәрәзә төбендәге гөлләргә Шәүкәт мәктәпкә киткәнче үк су сибеп калдыра. Дәрес әзерли торган өстәленә ул әнисен якын килмәвен, китап дәфтәрләренә кагылмавын үтенә. Ул аны үзе җыеп, үзе пөхтә итеп тота. Шушы өстәл янында инде алар аналы-уллы әтиләрнең үлү кайгысын кичерделәр. Йомшак фигылле Бибинур апа ире үлгәч авыр кайгыдан сыгылып төште. Күзеннән яшь китмәде. Ашаганы аш булмады. 12 яшьлек балага үз кайгысын җиңеп, әнисен юатырга, әнисенең кайгысын да күтәрешергә туры килде. Сугыш. Ни кадәр җимереклек, ни хәтле бәхетсезлек китерде ул кешеләргә. Яндырылган бакчалар тагын яшеллеккә күмелер. Җимерек шәһәрләр тагын аякка басар. Ә менә җимерек күңелләрне кем төзәтер? Ятим калган балаларның атасын кем алыштырыр? Бөрләнеп кенә калган мәхәббәт чәчәкләре инде мәңге ачылмас. Бу сагыш вакыт-вакыт Бибинур апалар өендә дә кабынып китә торган иде. Әни, диде Шәүкәт бер көнне, дәрес әзерләп утырган җиреннән әнисенә таба борылып. Менә бу китапны укыйммы сиңа? Бик кызык китап бу. Бибинур апа сандык өстендә оек бәйләп утыра иде. Аның оек баш инәләре тоткан кулы тез өстендә хәрәкәтсез ята. Күзләре Шәүкәткә билгесез булган бер ноктага төбәлгәннәр иде. Тыңлыйсыңмы, әни? Кычкырып укыйммы? Шәүкәт өстәл яныннан кузгалып, әнисе янына, сандык өстенә килеп утырды. Бибинур апа уйларыннан айнып, кулын Шәүкәтнең чандыр иңбашына салды да, малайны үзенә сыендырып әйтте. Эй, улым, әтиең исән булса... Нәрсә ни? Әти исән булса? Юк, мин әйтәм, әтиең исән булса, сарай түбәсендәге карны көрәр, утынны чыгарып җилләтер ие.
Ана үзенең авыр кайгысын шулай гадиләштереп, ул аңларлык итеп әйтте. Аның тезләре өстендә яткан йон йомгагы тәгәрәп идәнгә төште. Җепләрен суза-суза карават астына кереп китте. Уйлары белән бәхетле көннәрендә йөзеп йөргән Бибинур апа йомгакны барып алмады. Гариф Ахунов. Мәрьям ут күбәләге. Бу ике ятимнең тормышы шулай әкрен генә акты. Шәүкәт кичләрен китап укыды, әнисе ыек баш бәйләде. Баштарак Бибинур апа уйларыннан айный алмыйча аптырый иде. Соңрак аның уйлары улының менә нинди йөгерек итеп, тавышларын үзгәртеп, артистлар кебек оста итеп укуы тирәсендә чуала башлады. Ана сөенде. Йөрәге җылынып киткәндәй булды. Шуннан соң инде ул китапның укылган сүзләренә колак салды, мәгънәсенә төшенә башлады. Сугыштан соң узган 3-4 ел эчендә алар байтак китап укып чыгарга өлгерделәр. Бибинур апага булай китап укулары баштарак авыр уйларыннан котылу чарасы гына иде. Тора-бара ана улы кебек китаптагы кешеләрнең язмышы белән кызыксына башлады, аларның тормышын үзенеке белән чагыштырып, нәтиҗәләр чыгарырга өйрәнде. Китап укулар бу бәләкәй бүлмәдә гадәткә кереп китте. Бибинур апа белән Шәүкәт чын-чынлап дуслаштылар. Бер-берсен ярты сүздән аңлый торган иң якын, иң кадерле кешегә әйләнделәр. Шәүкәт 8-нчене тәмамлагач, земснарядчылар курсына укырга керде. Хәзер инде ул элекке тәбәнәк буйлы чандырмалай түгел, ярыйсу, киңәеп киткән җилкәле, каратут йөзле җитеп килә торган егеткә әйләнде. Шүрлектәге китапларны уку сирәгәйгәннән сирәгәйде. Элегрәк ул шимбә көннәрне укырга киткән чакта әнисеннән акча сорап алып, «Әни дим, карале, мин укудан кайтышлы кинога билет алырмын. Син эшләреңне бетереп куй, яме?» дип, әнисен кисәтеп китә торган иде. Хәзер сорамый. Кино мазар турында сүз дә кузгатмый. Бибинур апага улы үзгәргән дә, үзгәрмәгән дә төсле тоела. Ул әвәлегечә үк әнисенә булыша, әвәлегечә үк укуыннан кичекмичә кайта, тик әвәлеге якынлык хисе инде кимегән. Шәүкәт ничектер үз эшенә бикләнә бара иде. Нәрсә булды соң аның улына? Нәрсә борчый аның күңелен? Бибинур апа моны ачыклап бетерә алмады. Хәер, әни кешенең күңеле нидер сизенә иде сизенүен. Әнә бит, Сәлимовларның Шәүкәт белән кайчандыр бер мәктәптә укып йөргән кызлары Мәрьям буй җитеп килә. Үй җыештыру, идәннәр юу кебек эшләргә бер дә катнашмаганганмы? Әллә көн саен диярлек күреп торганганмы? Бибинур апа өчен Мәрьям әле гел бала гына иде. Шәүкәт өчен бала түгел иде шул инде. Аның дөнья яңгыратып көлүе, тал чыбыктай нечкә билен кысып торган күлмәкләре, ап-пак нәфис бите, сызылып киткән кара кашлары астыннан мутланып елтырап торган зәңгәр күзләре, уймак чаклыгына авызы, сөйләшкән чакта үзен бик иркен, бәйсез дәрәҗәдә тотып сөйләшүләре Шәүкәтнең буе җитмәслек биеклек булып күренә. Кичләрен ул шомыртмы, сирень чәчәкләреме тотып, әллә нинди хушбуй исләре аңкытып, биләмгә чыгып китә. Баскыч төбенә тар бүлмәдән хәл алырга чыккан Шәүкәт аның сыгылмалы адымнар белән урам буйлап китеп баруын, аның нечкә билле, киң итәкле зәңгәр күлмәге чаттан югалганчы карап кала. Үзенең Мәрьям белән ярышалырдай бер генә өстенлеге дә булмаганга, үләр дәрәҗәгә җитеп кимсенә, гәрләнә иде. Җанында кинәт кабынган яшьлекнең тилемсә хисләрен ул кая инде аңа белдертү, хәтта үзеннән дә яшереп асрарга мәҗбүр иде. Әтисеннән күчкән тазалык, базыклык аның хәрби диңгез флотына эләгү бәхетенә ирештирде. Китәсе көнне алар әнисе белән икәүгенә сандык өстенә утырып, озак кына сүзсез аңлаштылар. Бибинур апа моңарчы үзен борчып йөргән уйларын улына әйтергә теләде. Тик ул аны ничек итеп әйтергә белмәде. Күңелендә йөргән уй хис әле ачыкланып җитмәгән. Сүз белән әйтеп бирерлек хәлгә килмәгән иде. Әни кешенең хәзер бөтен барлыгы ире үлгәндәге кебек улы белән аерылышу кайгысында иде. Яңадан күрергә насыйп булырманы юкмы? Мең мәшәкать белән күңел җылыларын биреп үстергән бердән-бер улын, газиз баласын көтеп ала алырмы ул? Ана бите буйлап аккан күз яшьләрен учы белән яңагына сылый-сылый, Шәүкәтенә киңәшләрен биреп утырды. Тавышы салмак, гадәттәгечә сабыр иде. Улыннан аерым яшәгән елларда ул бик йончылды.
Шәүкәттән килгән хатларны укытырга кирәк булгач, кайсы китап арасына кыстырылганын хәтерли алмыйча җафаланып бетә торган булды. Битләре шемшекләнеп, әллә ниткән кара-сары төскә керде. Тик төпкә баткан коңгырт күзләре генә кызарган кабаклар арасыннан элеккечә җете карыйлар иде. Күршеләре булышмаса, аннан да бигрәк улын күрү өмете белән яшәмәсә, ул бәлкем бу фани дөнья белән исап-хисапны үзгән дә булыр иде. Менә ул кайтыр, менә ул өйләнер, аның балалары инде әтисез үсмәсләр дигән яңа өмет ялгызлыкны да, хастаны да җиңәрлек көч бирде. Шәүкәтен ул гүя тыны белән суырып алды. Диңгез җилләренең исе сеңеп калган көрәнсу йөзле, бескозыркалы, арысландай таза яшь егеттә үзенең улын таныгач, кайгы шатлыгы белән бер кайчанда дөньяга чәчә белми торган сабыр холыклы ана, күңел түреннән килгән басынкы бер тавышы белән «ах» дип ыңгырашып кына куйды да, хәлсезләнеп киткән кулыннан чынаяк тәлинкәләрен төшереп җибәрде. Шәл-пәрәмә килеп ватылган чынаяк тавышына аңын җыйганда ул төенчек хәтле генә гәүдәсе белән улының кочагына сыенып беткән иде инде. Битенең һәр җыерчыгында шушы көнгә дип саклап килгән яшь бөртеге җимелде иде. Я Хода, алар тагын бергә. Хәзер инде аның улын аңардан берәү дә тартып ала алмас. Гариф Ахунов. Мәрьям ут күбәләге. 20-нең теге ягына аяк баскан арыслан егетнең күңеле уллык балалык тойгылары белән генә шикләнәме соң? Аның кайтканын инде тау асты урамының буй җиткән кызлары Бибинур ападан алданрак күреп өлгергәннәр һәм берсеннән-берсе уздырып матуррак киенеп йөри башлаганнар иде. Әнә шулай күңеле кузгалган ут күбәләкләре арасында Сәлимовларның буй җиткән кызы Мәрьям да килеп керде бит әле. Егеткә аптыраган кыз түгел иде Мәрьям. Шәүкәт флотта хезмәт иткәндә ул инде 2-3 егетнең башын әйләндереп өлгергән иде. 10-нчыны тәмамлаганнан соң ул 2 ел рәттән төрле институтларга гариза биреп карады. Конкурстан узалмады. Уңышсызлыктан каушап буйыгып йөрү аңа хас түгел. Ул гомумән борын салындырып йөрүне белмәйде. Институтка керә алмавы мәгълүм булгач, ишкәкчеләр командасына язылды да 2 җәен Кабан күл өстендә байдаркада үткәрде. Ишкәкче егетләр аңа гашыйк булды. Тренерлар аны зур бәйгеләргә алып чыгарга вәгъдә иттеләр. Ул моңа үзе дә ышана. Бәхетен Идел дәрьялары зур диңгезләр белән бәйләргә, дулкын сыртларында акчарлактай ишарга ниятләгән иде. Менә бит, көтмәгәндә флоттан егет кайтып төште. Кайтты. Ничә егетне сихерли алган кызга Шәүкәт дигәнең әйләнеп тә карамый. Әле кайчан гына аларның идәнен юып көн күргән Бибинур түтәйнең малае борын чуяңа. Имеш исе китми. Юк, моңа юл куярга ярамый. Гырлыгы ни тора. Әмма матрос егет үз тормышы белән яши. Иртәләрен биленә сөлге бәйләп ишек алдына чыга, салкын су белән бакырдай җимелдәгән күкрәкләрен, таза матур беләкләрен юа, ахылды юына ул, чуптарлы зур сөлге белән кызарганчы тәнен ышкый, аннары киенеп Казан суы буена чыгып китә. Мәрьям сабырсызланып аның кайтканын көтә. Ул кайтып үй турысына җиткәндә генә бизәнеп ясанып урамга чыга. Матрос исә аңа күтәрелеп тә карамыйча узып китә. Үләрсең билләһи кыланышына. Кем булган соң әле ул? Тилнәшке белән бескозырка кидем дигәчтендә, синдәй генә тәккәберләрнең борынын төшермәде Мәрьям. Синдәй генә күбәләкне үзенең утында яндырып көл итмәсә, исеме Мәрьям булмасын. Казан каласын күкрәтеп яшәгән универмаг директоры Сәлимов кызы дигән исем аңа харам булсын. Таң вакыты иде. Уфуклар әле алсулыкларын җуймаганнар, су үсләре тын, Казан суы буендагы тирәклекләрдә сандугачлар чутылдаша, җилләр, җәйнең җилләре яларына пысып йоклыйлар иде әле. Шәүкәт көймә чылбырын юан бер тирәк кәүсәсеннән шишеп ятканда, якында гына кемнеңдер дәшкәнен ишетте. Ассалям, моряк, приветик. Башын күтәреп караса, яр башында Мәрьям. Җиңсез Өрфия күлмәктән иң башына сөлге салган, биленә таянып киерлә төшеп басып тора. Юка күлмәк аша гәүдәсенең гүзәллеге барлык чалымнары белән күренеп тора.
Күрше, ничек болай иртәләдегез, диде Шәүкәт. Ул моны чыткыланмыйча, дәрәҗәсен саклап әйтте. Әмма шул ук мизгелдә йөрәгенең ешырак һәм катырак тибә башлавын тойды. Кызыкай чуптарлы ак сөлгесен бер иңеннән икенчесенә күчерде, кылтая биребрәк әйтте. Купация итәргә чыккан идем. Иптәш кызым никтер күренми. Парлап йөзәргә иптәш булмаганга аптырап калдым әле. Синең товарищ матрос бу нәрсә иртәнге прогулкаңмы ни? Әйе, матрос ялы бетеп эшкә урнашканчы идәлне бер айкап керергә исәп бар. Мине дә алмассыңмы? Пожалуйста, теләгегез булса әйдәгез. Кыз бер генә минутка икеләнеп торганда әйтте. Белмим шул, көймәң ышанычлы микән? Исән сау алып кайтырмын дип вәгъдә бирәсеңме? Тәртибеңә карарбыз. Мәрьям Алсу иреннәре арасыннан ап-ак инҗе тешләрен балкытып, шаулап көлде. Яшьлек хисләреннән баш әйләнеп, исереп йөргән чакларда иң гади, көндәлек гадәти сүзләр дә шигырь кебек матур ишетелә. Андый чакта урман таулар да, елга сулар да барысы да ярдәмгә килә. Шәүкәт чылбырны сүтеп бетереп, көймәшен ыргытты. Мәрьямга көймәгә керергә булышты. Тезгә чаклы сызганган аяклары белән су эченә кереп, көймәне бераз су эченәрәк итеп керткәч, үзе дә көймәгә сикереп менде. Ишкәкләрне кулына алып, кайрып-кайрып ишә башлады. Көймә әллә ни арада елганың уртасына килеп чыкты. Шәүкәт шунда гына бераз хәл алыр өчен күтәрелеп карады. Мәрьям көймәнең бурнында аңа каршы утырып бара. Тезләрен матур итеп кенә җыйган. Чуклы озын ак сөлгесен шарыф итеп муенына ураган. Аның буш калган учы көймә барган уңайга җилдә җилферди иде. Бу минутларда Мәрьям шиксез матур. Офык артыннан күтәрелгән кояш аның йөзен алсу нурга күмгән. Ул гүя җәннәт фәрештәсе. Ул Шәүкәтне әйтеп бетергесез дулкынландыра иде. Гариф Ахунов. Мәрьям ут күбәләге. Көймә тимер юл күпере астыннан Идел киңлекләренә килеп чыккач, Шәүкәт ишкәкләрне үз иркенә калдырып, Мәрьямгә карап бара башлады. Мәрьям аның шомырт кара күзләренең көйдергеч карашына түзмәде. Рөхсәт мазар сорап тормастан, көймәнең уртадагы утыргычына, Шәүкәт янына күчте. Ул да түгел, беләге белән егетнең муйныннан кочып алды. Моряк, бу минутларны нинди көттем мин? Син күрмәмешкә салынып мине рәнҗеттең дип, кайнар сулышы белән Шәүкәтнең муйнын яндырып алды. Тукта, җибәр. Без хәзер икәүләп авабыз дип, хәлсез тавышы белән пышылдады Шәүкәт. Һәм шул минутта ук ут кебек кайнар иреннәрнең үз ирненә кагылуын тойды. Алар таңнарны елга өстендә, Иделдә каршылый торган булдылар. Шигъриятле урыннарны сайлый белү ягыннан Мәрьям шөкер тәҗрибәсез кыз түгел иде. Тик аның өчен үкенечле бер генә ягы бар. Йөгәнсез атка йөгән кидерәм, барбер минеке булырсың дип шаярып башлаган мәхәббәт уенының тирәнгә кереп китүе Мәрьямны борчый башлаган, чөнки ул үзенең авырга калуын сизгән иде. Мәхәббәт уенының зурга китүе егет белән кызның гаиләләрендә дә борчылу тудырмый калмады. Барысыннан бигрәк Бибинур апа борчылды. Ышанак кешеләрне җилбәзәкләрне өнә бетермәгәнгәндер, улы Шәүкәтнең Сәлимовлар кызы белән мавыгуын ул ошатмады. Тик ул хакта улына турыдан-туры әйтергә курыкты. Рәнҗетермен дип уйлады. Әмма тынгысыз бер уяның миен кимерде. Мәрьям Шәүкәтне санга сукмаса, тиң итеп күрмәсә, ул чакта бит Шәүкәтнең бәхете булмаячак. Уйлый торгач аның фикерләре башка якка, улын яклау ягына да борылып куя. Заманасы башка, яшьләре башка. Улың кемне яратса киленең шул булыр. Тик менә башлы күзле булгачтын, алар кайда яшәрләр икән? Шәүкәт бит шушы бәп-бәләкәй бүлмәгә килен алып кайта алмас бит инде. Әгәр Сәлимовларга үзе күчсә, йортка кергәнче утка кер дигәне бар бит әле. Гомер буена сәүдә белән көн күргән гаиләгә иш булырмы ятим үскән бала? Кояшлы җәй узып, Казан елгасы боз белән каплангач, алар өйләнештеләр. Сәлимов хатыны Солтания Шәүкәтне кызы өчен бик үк тиң күрмәсә дә, кызы авырлы икәнен әйткәч, килешми булдыра алмады. Килеште. Туйны зур итеп, Сәлимовларның данын тау асты урамына гына түгел, бөтен Казанына күрсәтерлек итеп, үзләрендә үткәрергә карар кылды. Положение обязывает дип урысчалап татарчалап уйыртты ул.
Ирең универмаг директор булсын, үзең Казанның зур бер предприятиесендә баш бухгалтер булып эшләгән башың белән иркә үскән тәрбияле кызыңны кочып-пусып кияүгә бирмәссең бит инде. Үз гомерендә шул тамаша кунакны, шул тамаша шау-шуны күрмәгән Бибинур апа туй вакытында 3 көн рәттән кулларын кая куярга белмичә уңайсызланып, тын гына, буйык кына утырды. Өстәлләр сыгылып килерлек табын яныннан башкаларга караганда гел иртәрәк кузгалды. Үзләренең бәләкәй бүлмәсенә төшкәч, килене Мәрьям белән улы Шәүкәтнең кулларына чәчәк тотып ЗАГС бүлмәсенә төшкән рәсемнәрен биршәйгән бармаклары белән сыпырып уйларына бирелеп утырды. Аннары ул шкатулкадан иренең кәгазьләрен саклый торган шкатулкадан улы Шәүкәт белән Сәлимов кызы Мәрьямнең язылышу кәгазьләрен алды. Күзләрен яшь пәрдәсе каплады. Шушы кәгазь кисәге аның улын Мәрьямнең ире итте. Ярый, ак юл аларга. Гомерләре озын, бәхетләре тигез булсын. Ул инде әнилек бурычын үтәде. Кыенлык белән булса да улын үстереп җиткезде. Әтисез килеш. Җаны да сау, тәне дә сау Шәүкәтнең. Калган ягы Мәрьямгә тапшырыла. Гариф Ахунов. Мәрьям ут күбәләге. Ана өчен баладан да газиз тагын кем бар? Шәүкәтнең башлы күзле булып, үз тормышын үзе алып бара башлавы Бибинур апаны бер генә көнгә дә тынычлыкта калдырмады. Әллә ул үзе картайды инде, әллә килененең акыл-фигылен бик үк өнәп җиткермәде. Һаман уйда, һаман борчуда яшәгән икеше. Бер караганда көенердәй нәрсә дә юк. Даулашмыйлар, кычкырышмыйлар. Шәүкәт земснарядчылар курсында укып чыккан егет эшкә урнашты. Иртән китә, кичен кайта. Тик менә Мәрьям гына эшсез йөри. Атласына бер мәртәбә Бибинур апа янына кирип чыга. Чыкмаган чагы була. Бибинур апа аларга күтәрелгән чакларда ул аны бик әлләни яктырып каршыламый. Диванда китап укып, эшсез ятуларын күрсәтергә теләми бугай ахрысы. Эшсезлек бер дә туйдырмый микәнни соң үзен? Хәзергә ярый әле. Кашы да күзе, ире дә үзе дигәндәй, балалары булгач, семьялары яшәйгәч нишләрләр? Тагын шул кадәресе бар. Шәүкәтнең төймәләре кырылып беткән. Иек башлары юылмаган. Ирең булгач, аның ул якларында кайгыртырга кирәктер бит инде. Бер көнне Бибинур апа шул хакта ипләп кенә Мәрьямнең хәтерен калдырмаслык итеп кенә сүз кузгатты. Килен, менә шушы иек башларны ямап куясы бар ие. Үзем дә тотынган булыр идем. Бу араларда күземнең бер дә рәте юк. Ыргыт син алырнан ки, диде Мәрьям, уйлап нитеп тормастан. Яңасын алырбыз. Фу, кулга тотасы да килмәй буларны. Кичен Мәрьям әни бирде дип кенә 2 яңа иек баш кертеп чыкты. Кертеп чыгуның хикмәте шул. Шәүкәт эшеннән соңгарак калып кайткан чакларында әниләрдә бала чакта йоклап калган сандык өстендә йоклый иде. Юк, Бибинур апа уйлаганча булмады бу. Әниеңнән иек башны бер сорарга була, 2, әмма 3кә китсә, көч килә шул инде. Менә шулай, көтмәгәндә әни кешенең күңеленә тагын күләгә төште. Тик бу турда ул берәүгә дә, хәтта Шәүкәтнең үзенә дә әйтмәде. Ир белән хатын арасына кертү мөрәввәт эш түгел. Күз чыкмаган, кирәк булса Шәүкәт үзе күрер, үзе чарасын табар. Бу хакта сүз куертуның икенче бер сәбәбе дә бар. Бибинур апаның ана күңеле сизә. Мәрьямнең теләсә кайсы егет сокланырлык чиста ак йөзенә сары таплар куна башлады. Иреннәре калыная, хәрәкәтләре салмаклана. Иркәгенә үскән кыз бит ул, Сәлимовларның күз өстендәге кашы. Аны борчымаска, күңеленә борчу салсаң, гасабиландырсаң, баласының елак булып тууы бар. Юк, туганкаем. Төрле ягын уйлап карарга туры килә. Менә кечкенәсе тусын әле. Ефәк төсле булыр Мәрьямның. Сабые ана күңеленә мәрхәмәтлек иңдерми калмас. Бибинур апа үзләренең бәләкәй бүлмәсенә яз кояшы төсле яктылык, нур алып керәсе сабыйны бөтен күңеле белән көтте. Үчтеки, үсмәгәнгә кечтеки дип, сабыйны кулларында сикертәсе, иркәлисе, йомшак мамык юрганнарга төреп,
урамга алып чыгасы көннәрен йөрәкләре кысылып күз алдына китерде. Ләкин аңа оныгын сөяргә насыйп булмаган икән. Мәрьям 4 айдан шифаханәдә үле бала тапты. Аңлый белгән кешегә бик тә авыр хәл иде бу. Шәүкәтнең сөмсөрләре кыелды. Бибинур апа хәлсезләнеп урын өстенә үк ятты. Солтания ханым исә кызының сәламәтлеген аеруча кайгыртты. Каяндыр путевка табып, Мәрьямны курортка җибәрде. Тазарып, кыз чагындагыдан да чибәррәк булып, көр күңеле белән кайтты Мәрьям курорттан. Кыяфәтенә, үзен тотуына караганда, ул кирәксез йөктән, мәшәкатьтән кутылдым дип сөенә иде сыман. Юри шулай эшләдем мин аны. Утын сарай өстеннән җиргә сикереп төштем дә, эше бетте аның дип сөйләп йөри икән, диделәр күршеләр. Япь-яшь башымнан балага батар хәлем юк әле дигән имеш. Әллә ялган, әллә чын, дөньяның авызы киң, чүпрәк белән томалап булмый. Андый сүзгә бик үк ышанып та бетәргә ярамый. Әмма ни генә булмасын, әлеге имеш-мимеш урын өстендә яткан Бибинур апаның йөрәгенә китереп сукты. Җил исмәс борын шыгырдап торган агачка күпме кирәк соң? Гариф Ахунов. Мәрьям ут күбәләге. Бибинур апа сабыен үштекиләп сөя алмау кайгысыннан, улының бәхетсезлеген уртаклашу кайгысыннан инде бүтән аякка баса алмады. Тагын бер айдан Шәүкәт аны зиратка илтеп җирләп кайтты. Алар хәзер Мәрьям белән икәүдән-икәү генә торып калдылар. Һәр яктан булдыклы, ут күтеннән туп төшерә торган Солтания ханым белән универмаг директоры Сәлимов берәү дә кызыкмаслык бәләкәй бүлмәне япа-ялгызы болын чаклы 2 бүлмәле фатирда яшәп яткан бер карчык белән алыштылар. Дияренә Солтания ханым күп мөстәп биргәндер, моны эт әдәм дә белә алмады. Әмма шунсы хак, Мәрьямнең тагын бер теләге тормышка ашты. Земснарядчы элекке моряк Шәүкәт белән Сибәр яшь ханым Мәрьямнең аерым үз фатирлары бар хәзер. Мәрьям аңа үзе баш, үзе түш. Әнисе Солтания ханым хәлен белергә кергән чакта, ул аны кочаклап ала да, рәхмәтләр әйтә, әйләндерә башлый. Уф, үтерәсең җибәр, үтерәсең дигән исе, кызының җитезлегенә сокланып. Тормышыңны көйләп бетереп киләм балам. Бар да түгәрәк булсын өчен 2 генә шартның үтәләсе кала. Нинди шартлар ул әникәем? Шәүкәтеңне төзелештә начальство итү беренче шарт. Икенчесе, йортыгызга яместәрдәй бала тавышы кирәк. Әйемле, фигурны бозасым килмилә нием. Солтания ханымның күзләре түгәрәкләнеп китә. Син шаярма кызый. Баласыз хатынның бер иргә дә кирәге юк. Белдеңме? Так что, сүзеңне чамалап сөйләш, яме? Аннан соң 5 ел вакыт узды. Менә тау асты урамының Казан суы буена агып чыга торган тар тыкрыгыннан кулына сумка тоткан яшь бер хатын белән трусиклы бер малай атлыйлар. Берсе аның Мәрьям, икенчесе аның 4 яшьлек улы Рәфкать. Баш өстендә кояш кыздыра. Баш өстендә зәңгәр һава. Мәрьям көне буе өйдә утырып эче пыша башлагач, ире эштән кайтканчы дип су кыйнап кайтырга ниятләде. Шимбә көн булганга бүген бакча эшләми. Шуңа күрә ул Рәфкатьне үзе белән алды. Тыкрыктан алар шәһәр читенә, таш урамнар артындагы яшел болынга чыктылар. Рәфкать әнисенең кулына тотынып тирә-якны бик җентекләп күзәтеп бара. Еракта машиналар селкенә, гел селкенеп, кыймылдашып торалар алар. Якындарак ком өемнәре өстендә бик дәү коңгызларга охшаган тракторлар йөри. Алар бер алга китәләр, бер артка чигенәләр. Биек итеп таш төягән йөк машиналары үкереп уза. Рәфкать биеклегендәге казыклар өстенә сузып салган юан кара турбадан булганчык су агып тора. Әнием, каралы ничек ага дип гаҗәпләнә Рәфкать. Кем агыза икән аны? Кем агызсын инде? Әтиең, конечно. Әтием, әнигә агыза аны әтием? Ком килсен, тау булсын дип. Әнигә ком килсен дип. Йә алҗытма инде улым. Әтиеңнән дә туйган. Жүнне булса ул шимбә көнне дә шул зем снарядына китеп улакмас иде. Безнең белән ял итәр, көймәләрдә йөрер иде. Начальник булып акчасын көрәп алыр иде. Әнигә көрәп дип берни аңламаган Рәфкать. Мәрьям дөбердәтеп улының кулын тарта. Алҗытма янәсе. Карашкы кебек мазутка буялып йөргән әтиеңдә теңкәмә тия.
Кешенең ирләре ир төсле, минем ирем кара җир төсле. Казансу елгасының зем снарядлар казып тирәнәйткән бер тугайында су өсте шуп-шуар, йөзәләр, шумалар, су өстендә туп чөеп уйныйлар. Галәмәт, кайчандыр Шәүкәткә кияүгә чыкканчы, Мәрьямнең дә ишкәкчеләр командасында йөргән чаклары бар иде. Озын борынлы, җиңел каек очынып дулкын сыртларында ырынып килер иде дә финишка туктар иде. Мәрьям каектан җиңел генә сикереп төшәр иде дә, тәненә сыланып торган спорт костюмыннан тирә-якны балкытып һәм сокланулы карашлар белән тутырып, беркемгә дә исе китмәгән кыяфәт белән яр өстенә күтәрелер иде. Артыңнан ник бер дистә егет карап калмый шунда. Ай, рәхәт чаклар булган икән ул. Кул аягыңны балага бәйләп, иреңнең күзенә карап торган чаклар булган икән. Нигә адәм баласы үз иркендә, үзе ничек теләй шулай яши алмый? Китәргә иде менә тагын бер мәртәбә курортка, Кара диңгез буйларына. Канатлы акчарлак булып диңгез дулкынларында чайкалырга иде. Балачага чыршу килгән, яшьләр туп уйнаган елга тугаеннан аррак китеп, аулак бер урында яр өстендә чишенде ул. Күкрәкләренә, беләкләренә кагыла-кагыла, әле һаман сулулыгын югалтмаган буйсыныннан канәгать калып, әкрен генә ашыкмый гына чишенде ул. Кулына тотып килгән сумкасыннан кызыл резин башлыгын алып, чәчләрен чылатмас өчен башлык эченә җыеп тыкты. Рафкатушка, улым, син шушында яр буенда гына утырып торямы? Минем киемнәремне сакла. Мин бер йөзеп килим дә, аннары суның сай җирендә сине кыйндырырмын диде. Рәфкатькә сумкасыннан бер плитка шоколад алып бирде. Яр читендә дуен балчык эчендә кемдер бик зур таш батырып куйган. Шул таш өстенә басып, судагы шәүләсенә карап торды Мәрьям. Борылып, улына күз салды. Рәфкат бик бирелеп шоколад ташы иде. Мәрьям ике кулын алга сузып, су кычагына ташланды һәм дөньясын онытып, пошкыра йөзеп китте. Кулаш салып та, кулаш салмыйча да йөзде, чума-чума, уйный йөзде. Тугай зур иде, су тирән иде, дөнья иркен иде. Гариф Ахунов. Мәрьям ут күбәләге. Тугайның уртасына җитәрәк, ул каяндыр килеп чыккан тагын бер йөзүчене күрде. Кулачларын бик хәтәр сала-сала, аның яныннан гына зәңгәр башлыклы егет узып китте. Мәрьямга әйләнеп тә карамады. Яшь ханымның ачуы килде. Нигә дип әле ул бурнын күтәрә? Кем булган ул? Шәп йөзәм дигәчтә. Безнең аңардан кайтышыбыз ким. Көнчелегенә көч килде Мәрьямның. Башын суга якынрак тотып, кул аякларына барлык көчен салып, егетне ул куа чыкты. Ул арада егет чалкан әйләнде, кул аякларын аз гына кыймылдатып, бер урында чайкала бирде. Мәрьям бәйгешне кулларыннан мөмкин кадәр нәфисрәк, салмаграк йөртергә, һич кенә дә арымаган, алҗымаган икән. Суда көмеш чыбыкта йөзә икәнен күрсәтергә теләп, егет яныннан уза башлады. Хәрәкәтсез яткан гәүдә су чупылдаган тавышка уянды. Чалкан яткан җиреннән йөз түбән әйләнде һәм яныннан узып киткән чабак белән ярышка чыкты. Байтак узыштылар алар. Ниһаять егет куып җитеп, Мәрьямның тәпиләреннән эләктереп алды. Абау дип чырылап кычкырды алдан йөзүче, аягын тартып алды. Бик хәтәр ауламакчы булып әйләнеп караган иде. Башлыгы төсле зәп-зәңгәр күзле, тап-таза егет авызын ерып су уртасында басып тора. Су аның күкрәгеннән генә. Күрәсең, бу урынга юшкын утырып, су утрауы барлыкка китергән. Мәрьям да аяк өсте басты. Учны кайтару нияте белән егеткә куш учлап су сипте. Тегесе шуны гына көткән кебек, ике сикерүдә Мәрьям янына килеп җитте. Аны-моны уйлап тормастан Мәрьямны күтәреп алып, баш түбәсе аша суга ыргытты. Мәрьям рәхәт чырылап суга кирип чумды. Көлә-көлә килеп чыгуга, егет аны тагын күтәреп алды. Аннан алар аргы якка чыгып җитеп, яр өстенә күтәрелделәр. Яшел болыннан барып, таллар арасына кирип киттеләр. Кулындагы шоколадны ашап бетергәч, Рәфкатькә бик күңелсез булып калды. Ул аяк үрә басты. Муйнын сузып елга өстеннән әнисен эзләргә тотынды. Ләкин су өсте буш. Рәфкат утырган турда берәү дә юк иде. Рәфкат әнисен чакырып, кызганыч тавыш белән берничә мәртәбә кычкырып та карады. Ләкин җавап бирүче булмады. Башка әмәл калмагач, ул кулына тоткан панамкасын әвәли шыңшырга тотынды. Ул инде кычкырып җылап җибәрергә дә әзер иде.
Шул вакыт каяндыр кап-кара тәнле, ялан аяклы ике малай шабышып килеп чыктылар. Аларның берсе муйныннан өреп кабартылган бик зур резин баллон кигән иде. «О, Рафкатушка, син нишлисең монда?» дип, алар яр башыннан аска сикерделәр. Рафкат сөенде. Алар ишек алды малайлар иде. Әмин, дип мышкылдап борын тартты Рафкат, әмма шуннан башка сүзен әйтә алмады. Без кимә карарга барабыз, әлләли. Сашка белән Равилка кимәгә утырып теге ярдан кәҗә алып чыгалар. Әлләли, әйдә безнең белән. Әйем, диде Рафкат. Малайлар яр астыннан чыгып киткәч, елга өстеннән әнисен эзләп карарга тотынды. Әнисе һаман юк иде. Малайларның кәҗәне кимә белән алып чыкканнарын каравы кызык иде. Рафкат та иптәш малайлары китеп барган якка таба элдертте. Бираздан ул малайларны күрде. Алар артыннан яр өстенә күтәрелде. Тик кәҗәле кимәне генә күрә алмады. Алар килеп җиткәнче кимә киткән. Сашка белән Равилка да юкка чыкканнар иде. Әйдә су кыйнабыз, диде малайларның улырагы. Ул башта резин баллонны су өстенә ыргытты, аннары баллонны артыннан трусиклары ниләре белән үзе дә су эченә кирип китте. Аның артыннан иптәше дә суга сикерде. Рафкат тагын ялгыз калды. Икесе ике яктан баллонга ябышып, яр буенда yüзеп уйнагач, малайлар Рафкатны үзләре янына чакыра башладылар. Рафкат канаты кайрылган кош баласыдай башын җилкәсе эченә тыгып, «Әйем, әнием» дип баш селкеде. Малайлар икесе бер юлы «Рафкатушка куркак» дип такмаклый башладылар. Рафкатушканың куркак буласы килмәде. Ул су читенә килде, суга ягын тыкты. Дип чирканып кире тартып алды. Малайларның берсе баллонга ябышкан кулын җибәреп, «Менә нинди сай, минем киндигемнән генә» дип су эчендә аяк өсте басты. Рафкат аңарга да ышанмагач, әле һаман борнын мышкылдатып тора биргәч, ул яр читенә хәтле килде дә, Рафкатны күтәреп су эченә алып кирип китте. Куркудан коты алынган Рафкат чытырдатып аның муйныннан кочаклады. Кычкырып еларга тотынды. Малайга аның сайын кызыграк тоелды. Ул аны баллонга таба алып китте. Тик шунда үзе дә сизмәстән чоңгылга туры килеп, баш түбәсеннән суга күмелде. Бер генә мәлгә күтәрелде дә, тончыгып сүзен әйтә алмыйча тагын чумды. Чытырдатып муйныннан кысып алган Рафкат аңа йөзәргә ирек бирми иде. Бираздан ул су өстенә калкып чыкты. Ләкин аның белән Рафкат юк иде инде. Малайларның ишенә курку төште. Яңа хәбәрне тизрәк әйтергә дип алар тау асты урамына чаптылар. Кинәт көн караңгылана башлады. Яр буе таллары кискен җилдән шыбырдаштылар. Көн батыш ягыннан күгелҗем болыт күтәрелеп килә. Җил исә башлаган иде. Мәрьям улын исенә төшереп ярга таба чапты. Аргы якка күз салды. Йөрәге каты тибеп куйды. Анда улы юк. Аның ак панамысы белән сумкасы гына торып калган иде. Мәрьям шапырт-шупырт елган yüзеп чыкты. Халатын киде. Сумканы панамкасын онытып яр буйлап чапты. Малай юк. Малай бер кайда да юк иде. Арырак яр башында өелеп торган халыкны күрде. Халыкны ырып-йырып уртага омтылды һәм шунда ачыргаланып кычкырып җибәрде. Әтисе Шәүкәт хәрәкәтсез яткан, күзләре йомык улының кулларын әле җәеп, әле язып, бер үзлексез хәрәкәтләндереп тора. Кемнәрдер аңа киңәшләрен бирә иде. Рафкатны җәймәгә салып чайкадылар. Кул аякларын узаклап хәрәкәтләндерделәр. Суга батучыларны коткаручылар аңа ясалма сулыш алдырдылар. Берсе дә ярдәм итмәде. Малай тау асты урамыннан кешеләр килгәнче суда озак яткан иде шул. Ашыгыч ярдәм машинасына өйләренә кайтарып куйды. Әтисе Шәүкәт улының үле гәүдәсен күтәреп, җәйге таң сызыла башлаганчы ишек алдында йөреп чыкты. Малайны иртәгесен күмделәр. Земс снарядчы егетне кызганып бөтен ишек алды җыелды. Эштә булмаганнары зиратка тикле озата бардылар. Мәрьям бара алмады. Ул акылын җуяр дәрәҗәдә үксеп, ачыргаланып караватта ята. Әнисе Султания аны юата, янында утыра. Шу кызым, алай бик бетеренмә. Яшь әле син. Шөкер, без исән. Бәхетең бәлки алдадыр әле. Табырсың. Үз тиңеңне табырсың. Ирек Хафизов укыды.